Ул вакытны беләсез инде, күп мәчетләр ачылды, күп мәдрәсәләр, Россия Ислам университеты. Әни янына атнага 1-2 тапкыр, 3 тапкыр керә идем. Ничектер бер атна буена әни янына керелмәдемме, ничекме? Иптәшем әйтә, Госман, әйдә, әни янына кереп чыгыйк. Кич белән утырдык та машинага, әни янына киттек. Әни янына килсәк, әни янында керерлек түгел, әнинең веранда кухнясы толык халык белән. Тегеннән бер Саратовтан, берсе Ульяннан, берсе Шаллыдан килгән кешеләр. Шул ук кайберсе соралып җиргән, кайберләре анда хаҗга бушка барсы җибәрмәс микән дигән хатыннар аптыргач әни янына килгәннәр. Әни барсын да сыйдыра иде. Мин хәзер чыктым да әни белән сөйләшәсем килә, алар белән утырдым да әни белән хәлен сорашасым килә. Тегеләр миңа әни белән сөйләшергә бирмиләр, үз моңзарларын сөйлиләр. Мөфти үзе килгән бит инде менә. Соңыннан әни белән иркенләп сөйләшә алмагач, мин әнине алгы якка чакырдым да, әйтәм, әни, мин синең хәлеңне белергә килгән идем. Ни хәл, нинди ихтиҗларың бар дигән шикелле сорагач, улым барсы да яхшы, Аллага шөкер. Әле менә бу кунаклар килде бит инде, әле алар куналар ди. Мәйтәм, әни, бу барсы да куналармы? Әйе, барсы да куналар. Менә берсен тиңдә җәйе, Фирдәүс җәйде ди, берсе монда кундырам ди, тиңдә раскладушка җәйе безде. Мәйтәм, әни, ну, айда булай тик, мин аларны кая булса да алып барыйм, гостиницадамы, или анда Россия Ислам университетында кундырабызмы, монда сиңа мәшәкать бит, дип әзрәк катырак әйттемме, күңеленә үтәрлек итеп әйттемме, нигә инде алар синең янда барсы да җыелалар, нигә барсында кундырасың инде дигән шикелле әнигә катырак эндәшкәнменме, или ул шулай сизгәнме? Шул вакытны әни миңа кырыс итеп тиктер, аның шундый бер гадәте бар иде, тиктер. Бу Аллаһның кунаклары. Белмисең бит кемнең дуасы кабул. Аларныкымы, сезнекеме? Әйе, менә шушындый дивана, мөхтаҗ, мискин фәкыйрләр хакында Аллаһ Тәгалә сезне менә шундый тәртипле итте. Алар бәрәкәтендә шундый тормышта яшисез. Аларның дуалары белән син шундый мөфти булдың. Гомер буе мин шушындый кешеләр белән булачакмын. Менә мин үлгәч килмәсләр дигән шикелле миңа җыларлык итеп кат итеп әйтте. Мин шул вакытны әнинең кулларын үбәп, кочаклап гафу үтендем. Шулай булды. Күземә дә яшь килде тыңлаганда. Әлхәмдүлиллаһ.